Күзгі салқынлар жетті ме, біз әбилер шуағын күте башлаймыз. Тағын әз ғана болса да жылы күндердің емін тойып қаласы келе. Кешірмесіз құрметті тамашашылар. Яры әлі студиямызда һәр вақыт жылы һәм яқты сауларымыз. Сіз Назира Тапшының ижад төркімі һәм алып барушылары Әділе Сәфәрова белән Айва Садыров сәлемле бүгін 8 сентябрь, пәнҗешәмбе. Ауыл тарихларын барлауны дәвам итәбез. Юлыбыз тау ягына булыр. Буа районында урнашкан Вольнистан ауылының үткәне һәм бүгенгесе турында хәбәрчебез бәян итер. Ашсу устасы Резиде Хсәйінова сандыгында тиз әзерләнә торган рецептлар бихисап. Бүген эремчекле пирог пешерербез. Кызлар өчен гади, матур, заманча һәм тиз ясала торган прическалар белән шәш ясау осталары таныштырыр. Ауыллар қашанғына барлыққа келмесін, зур мұғыл кішкенәме біздің күндерге келіп жеткенше бик ұзын, қотлаулы, ауыр һәм урағыш юл өткен. Шуңа күрә бүгінгә қадар сақланып қалған һәр факт, һәр исем қиммәт. Олар бізге ауыл тарихын күзалларға, ашықларға ярдәм итәләр. Ауылым иртәсі сәхифәсендә бүгін Буа районының Вольнистан ауылы тарихын барларбыз. Сагынып сине кайткан чакларымда, балкып каршылыйсың ирактан, кара туфрагыңны шаулы диңгез ите, хизмет сөйгән халкың Вольнистан. Туган авылы тарихын өйрәнүгә зур өлеш керткән Фазлыҗан Алиюлов язган шигырдан үзек бу. Шигыр белән туган ягына донжырлы юл. Бүгенге көндә Ульян өлкәсендә яшәсә дә, безнең белән очрашу өчен махсус кайткан иде. Авылга нигез кайчан салынган, исеменең килеп чыгышы турында түгәлсезлекләр китмәсен өчен күп эзләнергә, архивларда актарынырга туры килә аңа. Иң беренче монда килеп урнашканнар Чимбиле авылыннан, Нижний Новгород өлкәсеннән күп кенә татарлар, аларның исемләре пока известны, но кайчан конкретно килгәннәр билгеле түгел. Шул үзләренең якташларына шул ук Чимбили авылыннан Үти бабай килгән. Ул килгән 1654 елны, анда ул квартирада торган кебек яшәгән алар белән бергә. Аннарсын монда иркен җирләр барын күреп, җирләр бүлешә башлагастан 1661 елны ул җирләр алырга ирешкән. Авыл башындагы водоем янына килеп урнашкан булган. Ул вакытта водоем булмаган әлбәттә. Но аларга тырышлык бирмәгәннәр, потому что җирендә алар спорлашы, ну, бәхәсле булган җир. Су таша алган. Шуның өчен ул менә монда килеп урнашкан. Бу авыл шулай ук Чипкас дип аталган илгәре, ну, ул Чипкас уже үти Чипкасы дип йөртә башлаганнар. 780 елында кушылган булган перепис үткәрегә. Шул вакытта перепис вакытында ул бабайны уже килеп сораганда, уже уточнить иткәндә, ул әйткән: "Каян килдең, шуннан килдем, үзем килдем. Менә шундый вопрослар булган. Ничек монда килдең? Свободный урын иде, вольный урын. Моны язучылар тылар да, вольный, вольный стан дип исем кушып калдыралар авылга." Авылның бүгенге көненә килсәк, күп җирләргә хас булганча балалар саны кими. Башлангыч мәктәп эшли, мәчет бар, ФАП мәдәният йорты эшләп килә. Иганәчеләр ярдәме белән сугышта һәлак булганнар һәм исән-сау әйләнеп кайтучыларның исемнәрен язып һәйкәл ясаганнар. Соңгы елларда үзара салым акчасына авыл эчендәге юлларны төзәтәләр. Кай җирләрдә ул практикуется, бер урамны алалар да, шуны дәвам итеп ел саен салар. Ә без инде менә ул белән киңәштек тә, халык белән киңәштек тә, кайсы урам күпме сумма акча җыя, менә шуның кадәр суммага без самовложениегә юл төзибез инде. Авылның игелекле егетләре кеше белән урта кизләүне хәзер ул авзал чишмәсе дип йөртелә яңартканнар, баскыч ясаганнар, һәр капка төбендә диярлек кыйлары бар. Шулай булса да суы тәмле дип халык авзал чишмәсенә йөри. Сүземне туган авыл тарихын барлау өйрәнү кебек зур эшкә алынган, аны җыентык итеп бастырып чыгарган Фазылҗан абыйның шигыр юллары белән башлаган идем. Шулай ук аның шигыр юллары белән тәмамлыйсым да килә. Җырларымда җырлыйм сине сагынып, туган якка уем тартылган. Гомер биргән өчен мәңге рәхмәт, горурлыгым минем Вольнистан. Соңгы елларда республиканың кіші шәһәрләре һәм районнары да туристик үзәкләре буларак таныла башлады. Болгар, Зүя, Утрау шәһәрчеге, Чистай һәм Алабуга шәһәрләре туристларны җәлеп итү буенча шактый зур эшләр башкара.
Әлі көлкөдә Алабуға музейлары ішінлігін ойырып, білгілі бітерге керектір туристлар көбірек Мәскәу, Мәскәу өлкесі Урал түбәгінен Пермь, Түбән Новгород, Самара, Екатеринбургтан келе екен. Біздің хабаршыларымыз да Алабуға музейларында еш бола. Бүгін Алабуға туған яқны үйрену музейі білен нәкті алар таныштыр. Мин йылды Алабуға шәһәре буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Юлыбыз Қоланың Қозан урамына барып тоташыр. Биредә шәһәр тарихи музейы урнашкан. Музейга керү белән игътибар бер экспонаттан икенчесенә күчә. Олар шул кадәр күп, төгәл саны 2500-ға тигез. Алабуғаның туған яқны үйрәну музейі 3 қаттан һәм 8 зур залдан тұра. Барлық экспонатларны да қорап бітірер үшін музей қызметкерләре бір тәулік уақыт керек деп айта. Біздің тәулік түгел бір сағат уақытыбызда болмағаш заллар бойынша тез арада жүріп шықтық. Иң зурысы уақыт тәгәрмәше. Бірі де Алабуға жерлегендә өткен тарихи вақиғаларға бәйле экспонатлар орын алған. Алабуға шәһәренең макеты исә ЕС Қола залында урнаштырылган. Бирде революцияга кадәр эшләнгән фотоателье аппаратуралары, материаллары урналган. Шушы фотографиялар күпчелек тарихи вакыйгаларның туры шаһиты. Пожары в России и на Руси не были редкостью. 19-нче гасырда Россия империясендә янгыннар еш күренеш булган. 200 хуҗалык янган очракта бу фактны сынып журналга язмый торганда булалар. 1850 елда Алабуға территориясының 40% янгын астында қала. Бу фажиғадан соң йортларны таштан сала башлыйлар. Шәһәр хакимияте янгын қорқынычсызлыгы буенча эшләр алып баруны җәйелдерә. 19-нче гасыр ахырында янгын қоланчасы төзелә, тимер сигнал шарлары, үт сүндергечләр кайтартыла. Елабуга вошла в десятку первых электрифицированных городов Российской империи. Әмне электр энергиясы белән Алабуғаны 1902 елда тәхмин итә башлыйлар. Бу Россия буенча электр уты кергән шәһәрләрдән 6-нчысы. Уйлап кына карагыз әле, нинди дәрәҗә. Ул вакытта 10 мең кеше генә яшәгән җирлектә йортлар электр лампалары белән яктыртылган. Моның өчен Алабуға халкы сәүдәгәр Федор Васильевич Стахиевка рәхмәтле. Ут кертү аның акчасына эшләнелә. Шул чордагы лампочкаларның патроннары безнең музей киштәләрендә саклана. Шәһәргә су кертү башка иганәче исеме белән бәйле. 1832 елда танылган рәссамның әтисе Иван Васильевич Шишкин шәһәр хакимиятенә бер кызыклы тәкъдим ясый. Кала буенча су үткәргеч сузмакчы була ул. Тик аның фикерен яклап чыкмыйлар. Җәмәгать эшлеклесе үзенең проектыннан баш тартмый, 5 километр 200 метр озынлыктагы агач торбалар урнаштыра. Су тау башындагы чишмәдән шәһәр үзәгенә кадәр агып килә торган була. Эшенең нәтиҗәсе күренгәч, Иван Васильевичның проекты хуплана. Алга таба да шәһәргә су кертү буенча эшләр алып барыла. Әлеге музейда Алабуға тарихын белмәүчеләр дә экскурсоводтан башка йөри ала, чөнки биредә берничә аңлатмалы дисплей урнаштырылган. Аларда һәр зал, һәр экспонат буенча мәгълүмәт бар. Алабугада булсагыз, шәһәр тарихы музеена кермичә калмагыз. Ямал-Ненец түбәгендә яшәүче күчмә халыкларның балаларын тундырдан вертолетта интернат мәктәпкә алып киткәннәр. Шиләбенең 3-нче сыйныф укучылары белем бәйрәменә чәчәксез килгән. Чәчәккә дигән акчаларын алар изге эшкә тоткан. Бу яңалыклар турында тулырак Алия Сәлимҗанова язмасында. Ямал-Ненец автономияле округында яшәүче күчмә халыкның балаларын тундырдан вертолетка утыртып, Тазова бистәсе интернат мәктәбенә укырга алып килгәннәр. Оқушыларны юл буе мәктәп директоры Александр Гришан ұзата барған. Тундрада білім беру учреждениелары болмағанға көре, балаларны ел сайын вертолет, су транспорты яки автомобильләрде мәктәп интернатларға жіберәләр икен. Оқу елының көпшілік үлішін оқушылар мәктәпте өткере. Береде алар оқи, яши, туқлана һәм түрлі түгерек секцияларға ерейлер. Иләріне елына бары ике тапқыр жәйгі һәм қышқы каникулағына қайталар. Быйыл мәктәп интернатларға 3500 бала китереләчәк. Шуларның 626-сы мәктәп бусағасын беренче тапқыр атлый. Төбәктән балаларны китеру 9 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Шиләбенең 3-нче сыйныф оқучылары, ата-аналар һәм сыйныф җитәкчесе белән бергәләшеп, 1 сентябрьгә чәчәк бәйләмнәре алудан баш тартып, «Спаси меня, кыргый хайваннар» приютына ярдәм иткәннәр.
Şişeklerge tutulası akşağı balalar, Marisi kuşamatlı silausinge yana oyunşıklar hem 30 kilogram tauq ite alğan. Şulayıq biri de okuşlar için merhametlilik dersi de ötkerilgen. Şişekler birazdan şiğne, Marisi biz bülak etken oyunçıklar bilen bik uzak oynaya alışaq ile. Biz alıp kelgen temlüşkeler de ona ışadı. Bizning okutuşubuz ise uzun yaratuğubuzni şişek bülak etmesek de bile hem tuya deyip uylayım. Bu silausin tarihi kırgı hayvanlarını yoklau boyunca kanunga özgerişler kirtirge mümkinlik bergen. 2017 yılda Marisi azık izlep aulga kilip yeri başlagan. Şahsi hujalıklarının birisinde ul kapkanga ilegip, ort oyaqsız kola. Spasi Minya Priyuta jidekşisi Karen Dallakyan, Şilabi ilkesinin ekologiya ministerliğine müräjaat etip, invalid silausinni priyutta koldurunu resmileştirirge sırı. Lakin uzak kına kirişirge turu kelgen. Ведомствога зоосакчылар тарафынан бу мәсьәләгә гаризалар күп килә башлагач, законга үзгәрешләр кертергә булалар. Менә шулай итеп Марися сыйныр пычмактаба. Салкын тиюдән иң яхшы профилактика менә шушы көннәрдә рационга С витамины булган ризыкларны кертү, тиешенчә йоклау, саф һавада йөрү, менә булай эшләргә без киңәш итәбез. Бу инде айвоздан сәламәтлек сырлары булды, ә хәзергә синоптиклар фаразы белән танышыйк. Исән мисез? Эфирдә һава торышы чарылышы. Россиянең Европа территориясының күпчелек өлешендә аномаль салкын сентябрь. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш бөгелмә, баулы азнакайда салкын һәм яңгырлы, уртача 11 градуска кадәр. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама яршаулы, Алабугада яумтышыннар көтелә 12 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗемин, Дилеевскида алмашынучан болытлы һава урыны белән яңгырлар, уртача 11 градус. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балташта аязучан болытлы һава, яңгыр явачак 11 градус. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәледә яңгыр явачак 13 градус җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук яңгырлы, уртача 12 градус җылы. Җомга көнне яум төшемнәр тукталачак дип фаразлана. Республикага ял көннәренә җылы һава керә башлаячак. Башкалабыз Казанда болытлы һава, урыны белән яңгырлар көтелә, уртача 12 градус. Җил көн батыштан. Атмосфера басымы төрекмеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмач адымлылыгы 73%. Җирнең магнит каратыныш. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз. Матур тәмле, хуш исле җәй көне бу инде җиләк турында булса, күз көне сүзебез алма турында. Шагыйр Зөлфәт тә бит күзнең бөтен матурлыгы алмада дип тикмәгә язмаган. Манзара үзешен кунахана белән дәвам итә. Уку елының икенче атнасы тәмамланып килә. Укучылар да әтиәниләрдә әкренләп уку эш режимына керә башлагандыр. Бу процесс аурак барса, әлдән әле проблемалар туып торса, экраннар янына якынрак килсәгез дә була. Без хәзер аны шишу елларын эзләрбез. Моның өчен студиягә психолог Әдилә Аббасовны чакырдык. Әдилә, исәнмесез?
Исәнмисез, хәерле иртә. Беренче сораудан башлыйк әле. Менә мондайрак сорау, үзем хәзер инде әти буларак, бу мине борчытышә, ничек алга таба миңа менә баланы мәктәпкә әзерләгәндә, баланы мәктәп юлына кертеп җибәргәч, нинди мөгамәләдә торырга әтиен идем. Элегрәк хәтерләсәгез, булай дип әйтә торганнар булган укытучыларга, менә балам ите сезгә, сөяге безгә дип. Ягъни мәсәлән, тулысынча бала айрым объект, әти белән әни һәм укытучы алар бергәләп балага каршы торучы, яисә баланы тәрбияләүче. Менә хәзер бара система үзгәрде. Хәзер эш пишмак бит, әти, әни, бала һәм укытучы. Иң дөрес модель нинди була? Монда дөрес модель юк дип әйтергә мөмкин. Дөресен генә әйткәндә, ата-ана һәр вакыт үз бала ягында булырга тиеш, бу әлбәттә. Әгәр дә бала мәктәптән кайтып, аның үзен тышында ниндидер проблемалар күрәсе икән, ниндидер менә үзгәрешләр бар икән, әлбәттә, беренчедән бала белән сөйләшүдән башларга кирәк. Гадәттә бүгенге көндә ата-аналар шу хәл үз эшләре белән, үз тормышлары белән мәшгуль, балага игътибар җитми. Бала белән сыйфатлы рәвештә вакыт үткәрү дигән әйбер юк. Бала белән ким дигәндә көненә 20 минут сыйфатлы вакыт үткәрү булса, бу балага шәхес буларак формулашу өчен җитәрлек булырга тиеш. Сыйфатлы үткәрү. Сыйфатлы үткәрү, бу гаджетларсыз, телевизорсыз, барлык әйберләрен сүндереп куеп, теге ашарга пешергән вакытта тиз генә балам белән сөйләшеп алу дигән сүз түгел. Әмдә утырып, яисә бәләкәй бала булса, бергә уйнап, зуррак бала булса, бергә урамга чыгып йөреп, яисә бергә аның ул кызыксынган әйберләр белән шөгыльләнә эшләп сөйләшү урынлы була. Гаджетларсыз, телевизорсыз, нәтиге башка әйберләргә фокусны күчермичә генә сөйләшү. Менә бу сыйфатлы аралашу дигән иде. Бу ничә яшьтән башлана бу? Бу бала туғаннан бирле башлана. Туғаннан бирле, бала туғаш біз әлбәттә бөтен иғтибар біз аңа бирәбез. Ә инде ул әзерәк үсә төшкәч, иғтибарын башка әйберләргә юнәлтә башлагач, без инде теге ярый, телевизорга да киттем, мультфильм карап утырам, мин инде үз эшләрем белән шөгыльләнә башлыйм дип ата-ана китә башлый, күчә башлый, үзе телевизорны мультфильмнарны куя башлый. Менә моны эшләргә кирәк түгел. Ким дигәндә, бәләкәй бала белән күбрәк тә вакыт булса бик әйбәт, 20 минут та җитә. 20 минут сыйфатлы аралашу җитә. Менә шулай да, әлеге сорауның башына әйләнеп кайттык әле. Сүз басып ич шүрәле. Күп вакытта балалар әти-әнисенең үзе яклы икәнлеген аңлап, укытучыларга каршы сугыш игълан итә башлыйлар. Чөнки беләләр, әти-әни минем яклы. Хәтта бала үзе гаепле булса да, укытучыны гаепсез итеп калдыра да, әти-әни баланы яклый. Шуңа күрә укытучы белән конфликт булганда иң беренче чиратта бала белән сөйләшергә кирәк. Әгәр дә сез конфликт турында балагыздан ишетеп беләсез икән, бөтен нишкәлекләрне белешергә, бала үзе бу конфликтны ничек күрә, бу конфликттан нинди чыгу юлларын күрә, ул да бит әзрәк мөстәкыйль булырга өйрәнергә тиеш, нинди чыгу юлларын күргәнен ишетеп аңларга кирәк. Һәм бала белән укытучы конфликты вакытында ата-анага нейтралитет сакларга бик мөһим. Ягъни дә булса бала ягында түгел, укытучы ягында алмаска, чөнки безгә безнең нинди максат? Балага да ярдәм күрсәтергә, шул ук вакытта укытучы авторитетын да төшермәскә. Без инде менә беренче сыйныфка баручы балаларга шактый күп киңәшләр бирдек аларның ата-аналарына. Ә менә 5-нче сыйныфка адаптация бит шулай ук катлаулы. Менә сезнең нинди киңәшләрегез бар? Әлбәттә, беренчедән бала белән аралашу, аралашып тору, еш кына ата-ана бала нинди проблемалар белән нинди проблемаларга дучар булганын күрсә дә шунда бирелергә теләми. Чөнки анда кыен, анда авыр, анда эшлисе була. Шуңа күрә ул теге ярый-ярый бала үзе генә эшләп чыгарыр, үзе проблемадан чыгу юлын табар дип шана, үзен шуңа ышандыра башлый. Шуңа күрә менә без башта Айваз белән Айвазга җавап биргәндә мин 20 минут дип әйттемме? Бу сыйфатлы вакыт үткәрү сезнең өчен дә шундый нигез булачак. Бала инде күнеккән, әни мине ишетә, мин аңа сөйлим икән, ул мине аңлый. Битараф түгел. Шуңа күрә мин ата-ана ама, мин ачылып китә алам. Дигән, шуңа күрә бала белән сөйләшкәндә, ул үземне ничек проблеманы күрә, нинди чыгу юлларын күргәнен ишетергә инде, баланы әлбәттә ишетергә, баланы гаепләмәскә, аңа һәр вакыт синең белән бар да әйбәт, мин синең яклы, әгәр дә синең нидер проблемалар бар икән, бу минем сиңа карашны боза дигән сүз түгел, мин сине һичшиксез яратам дигән фикер, балада мине яраталар дигән фикер формулашырга тиеш яшьтән үк. Менә тыңлап торам да, безнең
Балаша, мен хәзерге психология яктан ул дөрес булмаган икән. Чөнки әти-әниләргә эштә баланы чытыр үзе аерым мөстәкыйль. Без аерым мөстәкыйль үсеп, мөстәкыйль дөньяда яшәгәнбез. Беләсезме, Айвас, ул вакытта бит әле ата-аналар үзләре дә, үзләренә урын таба алмыйлар. Алар үз хис-кишерешләрен күрә белә алмыйлар. Нишеге дә ул бала хис-кишерешен күрә белә. Ул аерым бер зур проблема. Ул үзләрендә теге отзеркаленный русча була. Теге үз хис кишерешләрен ата-анада күрә алмаган балалар үсте хәзер. Шундый кешеләр үсте. Алар үз хис үз тойгыларын белмиләр. Мин нәрсә хис итәм дигән сорауга җавап бирә алмыйлар. Шуңа күрә хәзер психологиягә бик популяр. Ә шулай да, шулай да. Менә артык шул ук баланың ата-анасы белән менә сез әйткән теге аңлаешлы мөнәсәбәт баланың мөстәкыйльсезлегенә китермиме? Бала ияләнә, теге ниндидер хара вакытта да ярдәмче киңәшче барлыгына әйләнә һәм мөстәкыйль сыйфатлары юкка чыкмый бул бала. Ә без аңа мөстәкыйль булырга нигез бирәбезме соң? Шуннан башларга кирәк. Мин баланы мөстәкыйльлеккә өйрәтәмме? Мин ул теге баланың бөтен проблемаларын шишәм генә түгел, ә аңа үзе барып шишәргә ысуллар, мөмкинлекләр булдырырга. Бу бик кыен. Бу җиңел түгел. Дөресен генә әйткәндә, теге мин ялкау әти әни әни дигән сүз ул теге, әй балам кинде бу телевизор карый дигән сүз түгел, ә менә ялкау мин үзем әзерләмим, ә бала мисал өчен, мин кыймакны үзем пешермим, ә минем балам кын пешереп бирә. Ә моның өчен мин бит балага әзерләргә тиеш. Ингредиентларны, мойны, табаны куярга тиеш, бу бит эш. Бу авыр, бу жиңел түгел. Һәм тагын бер катлаулы мәсьәлә ул укытучы белән конфликт. Әйе. Укытучы белән конфликт вакытында әйтеп киткән шәй инде беренчедән конфликт турында баладан белсәгез, баладан эшкәлекләрне белешергә, икенче адым итеп бу әлбәттә укытучы белән күздән күз очрашып сөйләшү. Монда эмоцияләрне мөмкин кадәр калдырып торып тыныч кына аралашырга кирәк, чөнки безнең максат булган конфликтны битерү, яңаны булдырмыйча. Әйе. Шуңа күрә укытучыны ишетергә, ул үзе укытучы нинди конфликтны күрә микән, гомумән белә микән, аңлый микән уларны, һәм нинди чыгу юллары, нинди тәкъдимләре бар икәнен шуны ишетергә. Укытучыны гаепләргә ашыкмаска кирәк, чөнки аның да үз карашы, үз фикере булырга мөмкин. Әгәр дә инде сөйләшү вакытында сез укытучы тарафыннан балагызга карата начар караш тоясыз икән, менә монда үз балагызны шикләрен сакларга мөмкин һәм кирәк тә. Аны мәсәлән менә шундый фраза белән әйтергә мөмкин. Укытучыбыз дисциплина ягыннан мин сезнең профессионализмга ышанам, әмма ләкин минем баламны кыйырсытырга ярамый. Моннан тыш әле без тагын бер зур проблемага тукталабыз, ул да булса буллинг. Үз яшьтәшләре тарафыннан яисә өлкән класста укучылар тарафыннан кыйырсытылу, кысырыклау бу бүгенге көндә бик җитди проблема. Ул гел булган, ләкин хәзер аның турында күбрәк сөйләшәләр. Сорау менә мондыйрагы диләр. Ничек итеп үз балаңда синең балаңа каршы буллинг кулланылганын аңларга, тыйырга нинди тышкы факторлар буенча шул хакта җавап бирсәгез иде. Әйе. Менә шушы җавапны мөмкин булса кадерле телевизор караучылар, без эфирга чыгара алмыйбыз, әмма ләкин безнең социаль сетьтәрләрдә сез тулысынча әлеге җавапны ишетерсез. Шуңа күрә менә хәзер үк үтегез безнең социаль сетьтәрләргә әлеге сорауга җавапны ишетер күрер өчен. Кирәкле һәм әлбәттә инде һәрбер әти әнинең көн кадагында булган сорауларга җавап бирдегез. Бик зур рәхмәт сезгә. Бездә кунакта психолог Әдилә Аббасова булды. Тапшыруны дәвам итәбез. Балалы гаилә өчен көннең иң авыр сәгатьләре мөгаен иртән буладыр. Шулаймы Әдилә? Эш бала әнисе буларак әйтәләр. Эш баланы уятып, әзерләп, чыгарып җибәрү әлбәттә җиңелләрдән түгел. Нәкъ шулай аеруча кыз бала бик күп игътибар сорый. Нәргизәгә көн саен нинди прическа ясыйм икән дип баш ватсаң, алдагы видео язманы карарга киңәш итәм. Рәхмәт. Иретәләр мәктәпләрдә, мәктәпләрдә яңа уку елы килеп тә җитте. Укучыларның әти-әниләре ничек итеп чәчне үрим дип баш ваталар. Әйдәгез әле берничә актуаль прическа белән танышып китик. Укучылар өчен иң универсаль прическа гади чәч тылымы. Чәч тылымының бик күп төре бар. Бүген исә без сезнең белән француз тылымын үрергә өйрәнербез. Бер генә тылымда ясарга була. Без инде ике тылым үреп карарбыз. Шулай итеп, чәчләрне тигез ике өлешкә бүләбез. Бер өлешен өч тутамга бүлеп үрә башлыйбыз. Шул рәвешле һәр яктан берәр тутам чәч өстәп үреп барабыз. Гади тылым кебек үреп бетерәбез. Хәзер икенче як чәчне дә шулай үрәбез. Резинка яки бант белән беркетеп куябыз. Француз тылымнары әзер. Икенче прическа – бийек койрыклар.
hiç şiksiz, en gadi hem tiz yasalatırgan prçoska budur. Onu berem şeytip de yasarga bulan. Kuyruklarını yasap, matur band bilen birkitip boyga şeşke büdüreler yasayız. Mının ışın ployka kullanabız. Jeñilinin jeñili, lekin nindi matur kilip şıktı? Kilişesiz mi? Balalarının şeşlerin saklau ışın stilistler maksus termos saklağış spreylar kullanırga kineş edilir. Bizim hazır balalar zomanşa. Onlar şişlerin buyarga yaratalar. Termo, koynar instrumentlarla prichoska yasarga yaratalar. Bizden kolışmalar. Şuna göre bizim balalar için, balaların şişleri için maksus sastavlar var. Şulayık spreylar, moylar, kondisyonerler. Bizim balalarımızın şişleri başka türlü, bizimkinden ayrıla. Шаян образ булдыру үшін біз сізнің иқтибарыңызға ұшма деген причосканы тәқдим етеміз. Бір ғана ұшмада ясарға бола, ләкин екі ұшма бигерек те заманша көріне. Ең башта шешіні екі үлішке бөліп, биік құйрықлар ясайбыз. Аннары шешіні алып, құйрық тирәлі шешіні әйлендіребіз, шпилькалар білен біркітебіз. Жиылып тұрсын үшін лак септіребіз. Бик оңайлы һәм заманша прическа әзір. Шулай ук балалар өчен махсус тораклар алырга кирәк. Алар безне натураль шестина белән чәчләрне магнитландырмый, йомшак итеп торый, сындырмый. Тораганда чәчнең остыннан өстенә таба торырга кирәк. Кичкене матурқайларны битараф калдырмый торган тагын бер прическа – чәчтән ясалган бант. Әйе, дөрес ишеттегез. Карыйбыз һәм иренәбез. Шешләрне яхшы итеп торганнан соң биек бер куйрык җыябыз. Шул рәвешле шешне урап алып, артта шундый ушма ясалам. Әзер ушманы уртасыннан ике лешкә бүләбез, ике яртыны ике якка тартабыз. Бант әзер. Калган эшләрне уртасы аша кертеп яшереп куябыз. Тәмамлагач та бу прическаны лак белән септереп ныгытып куярга кирәк. Шештен бик күркем бер бант килеп чыкты. Хәзер инде мәктәпкә белем алырга барырга да була. Тыңсақ та салкын тиеп ауырсақ, баш ауырса, кейіп бұзылып тұрса да біз шәй ішәбез. Аны ішкәш ару да бітә, көңілләр дә тынышлана кебек. Әле ул шәйгә бераз гына карлыган яфрагы, бүтнек, юкә шәйгә, мәтрүшкә дә кушып җибәрсәң. Мәтрүшкә дигәннән аның сихәтле үлән булуын әби бабаларыбыз да бик яхшы белгән, йокысызлыктан интеккәндә депрессия, хәлсезлек вакытында арыганлыкны бетерү өчен дә мәтрүшкә бик файдалы. Мәтрүшкә борынгы ата-бабаларыбыз файдаланган, бүген дә кулланышта булган хуш исле дару үләне. Мәтрүшкә турында ишетмәгән, аннан да бигрәк файдалы сыйфатларыннан шифа күрмәгән кеше юктыр. Аны гадәттә усак һәм каен агачлары янында, урман аланнарында җыялар. Онытмагыз, мәтрүшкә бик баллы үсемлек, шуңа күрә ул чәчәк аткан җирләрдә бал кыртлары күп була. Элек мәтрүшкәне мәхәббәт үләне дип атаганнар, ләкин аны сөю хисен көчәйтү өчен түгел, ә киресенчә ирләрнең дәртен басар өчен кулланганнар. Чыннан да артык күп кулланганда мәтрүшкә ир-атларның сәламәтлегенә тискәре йогынты ясарга мөмкин икән, шуңа күрә бу үлән хатын-кызларныкы булып санала. Беләсегез килсә, мәтрүшкәне халык медицинасында гына түгел, кулинарияда да киң кулланалар. Төрле илләрдә аны тәмләткеч буларак ашамлыкларга кушалар. Германиядә мәтрүшкә казылык үләне дип атала, чөнки аны танылган немец казылыгына һәм итле ризыкларга әстиләр. Ә Италиядә мәтрүшкә милли ризык пицца составына да керә. Шуңа күрә биредә аны пицца үләне дип йөртәләр. Безнең илдә үсемлекне гөмбәр ризыкларына кушалар, куас ясыйлар. Мәтрүшкәдә С витамины, эфир майлары күп. Бу үлән нерв системасына ашказан эшчәнлегенә уңай тәсир итә, бронхит һәм үпкә ялкынсынуын, үт куыгы, бавыр авырларын дәвалый. Мәтрүшкә төнәтмәсен компресс буларак та кулланалар. Ул тиредәге бетчәләрне бетерә, баш авыртуын баса. Популяр рецептларның берсе мәтрүшкәне сөт белән кайнату. Мондый ысулга тавыш карлыкканда, йөтәлләгәндә мөрәҗәгать итәләр. Онытмагыз, һәрбер үләнне куллану алдыннан табиб белән киңәшләшү мәслихәт. Сәламәт булыгыз. Олығайып шиттә ғұмыр иткән кешеләрнең үз шишмәмнең суын ішсәм, тірелер идем деп әйткәнен ишеткән бар. Ә күп кенә танылган кешеләр бу талант миңа шишмә суыннан сеңгәндер деп кабатларга яраталар. Бу сүзләрдә хаклык әлбәттә бар.
халкыбыз элегелектен чишмелерни шистартып, кадерлеп турган. Балык бистеси районы халкы да искерме түгел, бир авылда гына 9 чишме булуу мунун ачык мисалы. Биздин бабайлар авылыбызга негиз салган вакытта мына ушу матур табиятлы урун сайлагандар. Биринчиден бу тирек калын урмандар менен айландырып алынган болса, ул бик көп шишмелерге бай урун. Bizning avlo sertorisindagina, avul ichindagina 9 shishmamiz bor. Eytir single bu jir naq bulbul shishmasini otib chiqarilgan. Ul yuqori tigirmanlik ovulining shitinda o'rnashgan hamma ning tarixi Bulbul Xabir degan shaxs ismi bilan bayli. Әлек бит безнең авылларның булынлары урманнар күп булгач, булынлары булган камы буенда. Су күтәрелгә кичкән ул булынлар беткән инде. Менә шул булынларга барган вакытта, анда инде халык барган җыелып, күмәкләшеп, аларның атналар буеп, шәнезерләп, кунып төнеп ятканнар. Менә шул анда күбрәк булган инде яшь иркенчәк булган. Әлек бит кадер күбек магнитофоннар ниләр булмаган, кемнең гармоны булган. Әмине берсе булган шундый оста сайраучы, сызгыручы. Ул булбул кебек, сандугаш кебек сайрый торган булган. Менә кушаматы да булбул Хәбир исемле булган. Менә шул кешегә инде атап кушканнар булбул Хәбир, булбул Хәбир. Менә шул булбул Хәбир инде шушы чишмәне чистарткан, өскүрмә куйган, аны атап әйткәннәр булбул Хәбир чишмәсе дип. Анасында халык телендә укыган булбул чишмәсе булып, булбул Хәбир үзе гражданнар сугышы чорында Урал елгасы ягында Шабай дивизиясында сугышкан, менә шулында ул ятып калган үзе. Ә менә ул чиш тарткан чишмә бүген көндә шилтерәп ага, мол сулы, авыл кешесенә карап тора. Чишмәгә шундый матур исем ябышып калган. Былбыл чишмәсеннән бер кайчан да халык өзелми. Эсседән сусаган юлчыларга да, туган якларын сагынудан сусап кайтучыларның җанына да шифа бирә ул. Югары тегермәне каулы халкының үз шишмәләренә булган сакчыл, ихтибарлы мөнәсәбәте күпләрне сокландырырлык һәм үрнәк булырлык. Моң сондагы сәхифәсендә Курай турында сүзебез күп булды. Чөнки аның нинди генә төрләре юк. Бүген Руслан Габитов әлеге уен Курал турында кызыклы фактларны барлар. Исәннәр мисез, хөрмәтле моң яратучы, милли уен коралларын яратучы, моң сәхифәсенең Туғыры тамашашылар, біз сіздің білән бүгін Құрай турында сөйләшебез. Әдірісірәге Құрай үйренуші ғалимнәр турында сөз йөртербез. Ғымумән ғалимнәрге келгәндә, менің үшін иң лайықлы орын алған ғалимнәрнің бірісі ол Геннадий Михайлович Макаров. Ол өзінің қызметлерində қызықлы фактлар язып қалдыра. Міне шушы фактлар турында мен сізге біраз сөйлеп кетермін. Көз алдына кетейік Әлмәт районын, Әлмәт шәһәрін. Анда инде 70-ші жылларда әлі Құрай традицияларының рудиментлары болған. Ничек аңларға? Демек, бұл традициялар әкірінеп сүрле һәм югала торған шырға. Шыр болған. Геннадий Михайловичларының язып қалдырған кайбір қызықлы истәліктерін. Міне, ол уақытта яшаған екен Ибраһим бабай инде ол Құрайшы, ұста Құрайшы болған. Һәм Зей Қоратай деген ауылдан ол әфенді. Оның қызықлы тарихын сөйлеп кетем. Ул вакытта инде автовокзалда халык җыела торган булган, автобус көтә торган булган һәм Ибраһим әфәнде шушы халыкка үзенең Курайында уйный торган булган. Күрәсез, инде аның үзенә күрә бер яшәү чыганагыда булгандыр. Кайбер кешеләр автобуска утыргачта аннан Курайда уйнаган сораганнар. Яш чагында, кичкенә чакта Ибраһим абый кичкенә булганда Болғаннар екен ешегеннер Хабиб һәм Кәрим исемле бір туған ауылы інілі Құрайшылар. Алар ауылда ең ұста Құрайшылар болды саналығын. Міне шул Ибраһим алардан Құрайда ойнарға үйренген болған енді. Ләкин үйрен алмаған, аңа әйте тұрған болғаннар. Міне
Kuray garmon tügel. Garmonun tümelerin anlatıra bila, nişik basıra iken, kürüge bila, kurayda tilinin nişik urnaşuğun anlatuğu bik ağır. Şulay da İbrahim biraz üsetişkeş, urmanda yergende, küskünlerinde bulsa kerek, kura kesip alıp, retirgaş anın tavışın çıxargan, hem kurayda uzı uyni başlağın. Üsetişkeş türlü kiler oynarga erengen. Etre kerek köpçilik kiler bu indi uzun kiler, salmak kiler. Bugünkü künde 60-cı yıllarda ol iske tüşire bardik şahtı, Teftilev, Qara Urman kibik uzun kilerini iske tüşire. Biz de sizin bilen hazır Gülnara Yermi ve hem İlnar Safin başkarında şu uzun kilerinin birsin işitirmiz. Edeğiz, tanılık. Нишек сізге ашады ма? Матур біздің бұрынғы ұзын келеріміз шылай бет, тамашашылар бас. Хазір мен сізге тағын бір сюрприз. Сахифе азағында мен ашынды көресі ме? Біздің Қурай, сауыты Қурай тартмасы. Мұны біздің ұстабыз Рафаэль әфенді Ғайнеддин ұлы ясады Ғазиддинов. Мен ашынды Қурайлар. Мұнда енді еш ойналына трантаналіз 4 Қурай. Мындай қорайларына, мындай тартмаларда енді бөлек итіп алып бару өзіне көрәбік бір ғырурлық, бір ләззәт деп әйтерге керек. Енді біздің зор ақсүйектерге істелік үшін бөлек итерге бик шәп. Бәлки оларда ойнарға үйренерлер шылай бит. Шушының білен сәхифе біз ақырына яқынлашты тамашашыларымыз. Келесі шарашыларға қадар есен саулығыз. Түркияда зәйтүн, юзім, фундук шиклеуігі Өзбекстанда мамық, Тайландта питая жиу шыры екен ғазір. Қызық дүния сахифасында Гүліне Харасы бүгін түрлі иллерде күзгі оңышны жиу торында сейлер. Гүліне рахим етсіз сені. Хәйірлі күн, құрметті тамашашылар. Вәғде еткенше, біз бүгін түрлі иллерде күзге оңышны жиі тұрында сөйлесербіз. Бірінші тоқталышыбыз көбіміз өзіткен Түркия. Бұл жерде Түркияда зәйтүн, зәғфран, кестене жемішлері, юзім, фундук шикләуігі һәм бірнеше сорт шәй жиіп алына. Әмма мұның білән генә іш тоқтатылмай. Шулық зәйтүнді генә алайық. Оның иң яхшы жемішлерін сойлап алырға, маринатларға, майын сығып алырға керек. Ә бу майдан башқа тәмле, файдалы салат көз алдына кетіріп болмай бет. Түркияның тағын бір тәмілі қышқа әзірлей тұрған продукты инжир қойнатмасы. Тосқа май, онар буваренені яғып, шей ішіп қорағаныңыз бардыр. Тіліңді етарлық. Қазір бұл желек жемішінің сезоны. Оны шек еш ошауы да тәмілі қам пайдалы. Инжирді нешек жиылары олдағы видео язмадан қорап кетек. Иқтибар экранға.
Бер айдан 7 октябрьдә бөтен дөнья мамык көне билгеләп үтелә. Мамык үсемлеген элекке заманнарда күп итеп Хиндстан, Кытай, Мисыр якларында үстергәннәр. Хәзер бу күп илләрнең озыгы дисәк тә ялышмабыз. Мамык җыю процессы безгә Урта Азия басуларында төшерелгән кадрлардан таныш. Хәзер мамыкны кул белән җыючылар юк диярлек. Барысында махсус комбайннар башкара. Җыелган уңыш ул әле чи мамык кына. Башта аның чипсәләрен озынлыгы буенча айыралар. 25 мм-дан артыклары мамык сөзе дип атала. Кыскараклары линт атамасын йөртә. Гадәттә кыска мамыкны гади мамык һәм шартлавыч матдәләр җитештерүдә кулланалар. Ә узыннарын эрлиләр, туку фабрикаларында киҗи мамык тукымалар, ситсалар, батист һәм трикотаж җитештерәләр. Юрганнар, шахмаклы сөлгеләр, пластмасса, целлюлоза, фототасма һәм кәгазьдә мамыктан эшләнелә. Мамык җыю процессын күрү өчен Үзбәкстан басларына барып кайтыйк. Тайланд өчен күз җиләк җимер сезоны. Хәер, монда файдалы темптомнар ел әйләнәсендә пешеп тора. Экзотик җиләк җимеш питай, ягъни ожда хәйрәге август алгыра башлый. Кабыгы кызгылт ал, ише оксыл булган бу җиләк тәме буенча кивини хәтерләтә. Әмма күпкә татлырак. Питай сезоны ноябрь аена кадәр дәвам итә. Шәхсән минем аның ни шип үскәнен күргәнем юк иде. Ә сезнең? Юк икән, бергәләп карап үтик. Күзен Кытайга сәяхәт итәргә җыенсагыз, Сянзи провинциясының Хуанлин авылына юл алыгыз. Ник дигәндә, биредә һәр ел йорт түбәләренә баскыч исләренә җыйган уңышты киптерер өчен чыгарып куялар. Уңыш дигәне кукуруз ырлыклары, фасоль, мут, борчак, суган инде. Әмма аларның көз төсләрендә булуы күзне иркәли. Уңышны киптерү сезонын күрү өчен бу кечкенә тау башындагы авылга төрле илләрдән туристлар агыла. Әлеге урынны бигрәк тә фотографлар ярата, кадрлары матур килеп чыга диләр. Thank you.
машина жейдік, ауыз иттік, киптірдік, банкаларға йоптық. Хәзір рәхәттің гіне көресі қалды. Бүгінге міне шулар еді. Келесі шырашыларға қадар. Сау болығыз. Бізге әлігіне келіп құшылған тамашашыларын сәлемлеп, Манзара тапшының екінші өлішін башлаймыз. Эш көп, уақыт юк деп зарлана-зарлана, біздің ең матур мезгілдерін көрмейше қалмағыз. Манзара тапшының ижат түркімі һәм алып барышылары Әділе Радик қызы білен Айвас Хәмбәл ұлы сізге оңышлы күндер тілейді. Ауыл тарихларын барлауны дәвам итәбез. Юлыбыз тау яғына болыр. Буа районында орнашқан Волнистан ауылының үткені һәм бүгінгісі турында хәбәршебез бәйән итер. Ашсу ұстасы Резиде Хсәйінова сандығында тиз әзірләнә торған рецептлар бихисап. Бүгін әрімшекле пирог пішірербіз. Ямал-Ненец түбәгінде яшаушы күшмә халықларының балаларын тундырдан вертолетта интернат мәктәпкә алып киткәннәр. Шиләбенең 3-нче сыйныф укучылары белем бәйрәменә шәшәксез килгән. Шәшәккә дигән акчаларын алар изге эшкә тоткан. Бу яңалыклар турында тулырак Алия Сәлимҗанова язмасында. Ямал-Ненец автономияле округында яшәүче күчмә халыкның балаларын тундырдан вертолетка утыртып, Тазова бистәсе интернат мәктәбенә укырга алып килгәннәр. Оқушыларны юл бойы мәктәп директоры Александр Гришан ұзата барған. Тундрада білім беру учреждениелары болмағанға көре, балаларына ел сайын вертолет, су транспорты яки автомобильдерде мәктәп интернатларға жіберәләр екен. Оқу елінің көпшілік үлішін оқушылар мәктәпте өткере. Береде алар оқи, яши, туқлана һәм түрлі түгерек секцияларға ерейлер. Иләріне елына бары ике тапқыр жәйге һәм қышқы каникулағына қайталар. Быйыл мәктәп интернатларға 3500 бала кетіріләшәк. Шуларның 626-сы мәктәп бусағасын бірінші тапқыр атлый. Түбәктән балаларыны кетіру 9 сентябрьгә қадар дәвам итәшәк. Шиләбенең 3-нче сыйныф оқушылары, ата-аналар һәм сыйныф җитәкчесе белән бергәләшеп, 1 сентябрьгә чәчәк бәйләмнәре алудан баш тартып, «Спаси меня кыргый хайваннар» приютына ярдәм иткәннәр. Шешеклерге тұтыласы ақшаға балалар Марисе қушаматлы сілеусінге яңа ойыншықлар һәм 30 килограмм тауық ете алған. Шулайық береде оқушылар үшін мәрхәмәтлілік дәрісі де өткерілген. Шешекләр біраздан шиңе, ә Марисе біз бүләк еткен ойыншықлар білен бик ұзақ ойнай алашақ әлі. Біз алып келген тәмлішкелер де аңа ұшады. Біздің оқытушыбыз ісе өзін яратуыбызны шешек бүләк етмесек те біле һәм тұя деп ойлайм. Бу сілеусін тарихы қырғи хайвандарыны яқлау бойынша қанунға өзгерішлер кіртірге мүмкінлік берген. 2017 елда Марисе азық ізләп ауылға келіп ере башлаған. Шәхси қожалықларының бірсінде ол қапқанға ілегіп, орт аяқсыз қала. «Спаси меня» приюты жетекшісі Карен Даллакян Шиләбе өлкесінің экология министрлығына мұрәжәғат етіп, инвалид сілеусіні приютта қалдыруны рәсмиләштірерге сұрай. Ләкин ұзақ қына күрешерге тура келген. Ведомствоға зоосақшылар тарафынан бұл мәсілеге ғаризалар көп келе башлағаш, законға өзгерішлер кіртірге болалар. Міне шулай етіп Марисе сыйыныр пышмақ таба. Ауылар қашан ғана барлыққа келмесін, зор мұғыл кішкенәме біздің күндерге келіп жеткенше бик ұзын, қотлаулы, ауыр һәм урағыш юл өткен. Шуңа күрә бүгінге қадар сақланып қалған һәр факт, һәр исем қиммәт. Олар бізге ауыл тарихын күзалларға, ашықларға ярдәм итәләр. Ауылым иртәсі сәхифәсендә бүгін Буа районының Волнистан ауылы тарихын барларбыз. Сағынып сине қайтқан шақларымда, балқып қаршылайсың Ирактан, қара туфрағыңны шаулы диңгіз ите, хизмет сөйген халқың Волнистан. Туған ауылы тарихын үйренуге зур үлеш кірткен Фазлыжан Алиулов язған шиғырдан үзік бу. Шиғыр білән туған яғына донжырлы ол. Бүгінгі күнде Улян үлкесінде яшесе де, бізнің білән ұшырашу үшін мақсус қайтқан еді. Ауылға негіз қойшан салынған, есімінің келіп шығашы турында түгелсізліклер кетмесін үшін көп ізләнірге архивларда ақтарынырға туры келе аңа. Ең бірінші мұнда келіп орнашқандар Чембеле ауылынан, Нижний Новгород өлкесінен көп кенә татарлар, аларның исемләре пока известны, но кайчан конкретно килгәннәр билгеле түгел. Шул үзләренең якташларына шулык Чембеле авылыннан үти бабай килгән.
Ул килгән 1654 елны анда ул квартирада торган кебек яшәгән алар белән бергә. Аннарсын монда иркен җирләр барын күреп, җирләр бүлешә башлагастан 1661 елны ул җирләр алырга ирешкән. Авыл башындагы водоем янына килеп урнашкан булган. Ул вакытта водоем булмаган әлбәттә. Но аларга тырышлып бирмәгәннәр, потому что җирне алар спорлашы, ну, бәхәсле булган җир. Су ташалган. Шуның өчен ул менә монда килеп урнашкан. Бу авыл шулай ук Чипкас дип аталган илгәре, но ул Чипкас уже үти Чипкасы дип йөртә башлаганнар. 780 елында кушылган булган перепис үткәрегә. Шул вакытта перепис вакытында ул бабайны уже килеп сораганда, уже уташ иткәндә, ул әйткән: «Каян килдек, шуннан килдем, үзем килдем, менә шундый вопрослар булган, ничек монда килдең?» Свободный урын иде, вольный урын. Моны язмышлаттылар да, вольный, вольный стан дип исем кушып калдыралар авылга. Авылның бүгенге көненә килсәк, күп җирләргә хас булганча балалар саны кими. Башлангыч мәктәп эшли, мәчет бар, ФАП мәдәният йорты эшләп килә. Иганәчеләр ярдәме белән сугышта һәлак булганнар һәм исән-сау әйләнеп кайтучыларның исемләрен язып һәйкәл ясаганнар. Соңгы елларда үзара салым акчасына авыл ичендәге юлларны төзәтәләр. Кай җирләрдә ул практикуется, бер урамны алалар да, шуны дәвам итеп ел саен салар. Ә без инде менә ул белән киңәштек тә, халык белән киңәштек тә, кайсы урам күпме сумма акча җыя, менә шуның кадәр суммага без самовложениегә юл төзибез инде. Авылның игелекле егетләре кеше белән урта кизләүне хәзер ул авзал чишмәсе дип йөртелә яңартканнар, баскыч ясаганнар, һәр капка төбендә диярлек кыйлары бар, шулай булса да суы тәмле дип халык авзал чишмәсенә йөри. Сүземне туган авыл тарихын барлау өйрәнү кебек зур эшкә алынган, аны җыентык итеп бастырып чыгарган Фазылҗан абыйның шигырь юллары белән башлаган идем. Шулай ук аның шигырь юллары белән тәмамлыйсым да килә. Җырларымда җырлыйм сине сагынып, туган якка уем тартылган. Гомер биргән өчен мәңге рәхмәт, горурлыгым минем Вольнистан. Бакча эшләренең күбесе нәкъ менә күзен башкарыла. Салкыннар төшкәнче ниләр эшләп өлгерүгә кирәк икән? Бу хакта сөйләшү өчен без Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең Татарстан филиалының бүлек җитәкчесе Айгөл Габдрахманованы чакырдык. Айгөл, исәнмесез? Исәнмесез. Я, Айгөл, сөйләп җибәрегез. Салкыннар төшкәнче бакчачыга нәрсәне өлгертергә кирәк? Менә сез бик дөрес ассызлыклап үттегез инде. Дөрестән дә безнең нәкъ менә көз айларында киләсе елга булган уңышның 50%-ының ние фундаменты барлыкка китерелә. Ни өчен дигәндә, нәкъ менә дөрес иттереп алмагачларны һәм гомумән җиләк җимеш бирә торган агачларны дөрес иттереп ашлау. Шулай ук куакларны шул исәптән име? Әйе, менә җиләк җимеш бирә торган агач куакларны дөрес иттереп ашлау ул киләсе елга инде менә шушы бүреләр барлыкка китерүгә зур тәсир итәчәгеме. Шулай ук безнең хәзер башкара зур бер этап булып ул инде дөрес иттереп туфракны эшкәртү тора. Ни өчен дигәндә, хәзер инде күпләребез менә бакчаларда бәрәңгеләрне алдык һәм менә шушы бәрәңге җире бит инде буш тормасын өчен һәм киләсе елга дөрес иттереп менә ул күшен сакласын өчен аның белән шулай ук аны дөрес иттереп эшкәртергә кирәк. Ә ничек? Менә беренчедән, әгәр дә инде монда күз алдында тотарга кирәк, карарга кирәк, быел безнең ни кадәр дәрәҗәдә бәрәңге авыртуларга бирештеме? Ди авыртуларга бирешкән икән, димәк туфракта безнең менә шушы авыртуларны барлыкка китерә торган гөмбәшек спорлары саклана дигән сүз мынсы бер. Димәк, без авыртуларга каршы хәзер эшләргә тиеш, һәм икенчедән курткычлар булдымы? Быел бик күп зарланучылар булды, нәкъ менә проволочник дип әйтәбез инде, каты курт. Ул бик нык зыян китерде безнең менә бәрәңгеләргә.
ул кырт булдымы юкмы? Демек, нәрсә эшләргә киңәш итәбез. Иң беренче чиратта менә әлбәттә инде бәрәңгенең сабакларын җыеп алып, аларны безнең юк итәргә кирәк. Моны инде әлбәттә без, әгәр дә авыртулары, авыртуганлык бирешмәгән булса, без аны тиге киләсе елга ашлама буларак кулланыр өчен тиге мульчировать итә алабыз индеме? Әгәр дә инде авыртуларга бирешкән булса, аны ягырга киңәш итәбез. Аны калдырга җир үслегендә калдырырга ярамый. Һәм әлбәттә инде без кертә алабыз препаратлар, препаратларны керткәннән соң аларны без җирне инде китмәнләп куярга тиеш булабыз. Мәсәлән, шулык авыртуларга каршы һәм туфракны бик яхшы лечит итә торган ул безнең триходерма составында булган препаратларыбыз бар. Әгәр дә инде каты корт проволочник булган икән, монда без препаратлар бар безнең составында метаризиум булган гөмбәшикләр тәшкил иткән препаратларны кертергә киңәш итәбез. Нәкъ менә шушы препаратлар, алар безнең беренчедән триходермага, мәсәлән, шулык фузариум кебек, шулык авыртуларны барлыкка китерә торган гөмбәшикләр аларга туклану булып торалар, һәм шунлык белән алар аны подавляет итәләр инде. Һәм инде әйтеп үткәнемчә, корткычларга каршы безнең шулай базар киштәләрендә безнең препаратлар бар, аларны кертергә киңәш итәбез. Һәм инде әлбәттә иң һәм табигый дип әйтик инде, без бөтен кешенең дә кул астында булган туфракны сәләмәтләндерү чыганагы булып, ул безнең сидератлар тора. Ягъни уңышны җыеп алганнан соң, без мәсәлән, шулык горчица, шулык арыш кебек культураларын сибеп куеп, алар безнең ни өчен сидератлар тиге, алар безнең шушы беренчедән туфракны күпшекләндерәләр, чөнки алар аларның мәсәлән, горчицаның тамыр системасы бик киң оска кадәр китәргә тармакланырга сәләтле, алар бик яхшы күпшекләндерәләр туфракны. İkincidən sideratın maksimal rəvüşdə tuqluqlılığın alır üçün ol bizning yeşil massası barlıqa kilib, həm indi şeşek otqançığa qədər onu bizning yeşil massasını vaqlab tufraqa kirtib işkertib qaldırğa kinəş edirəmisin qor yoğun. Əgər ülgürməyikən onu bir nindi də ziyanı yox munda onu indi yozdan biz onu işləyə alaşaq biz. Demək bir yıl boyu baxşa yoytaşaq. Yol itəşək, həm əyitib ütkənim şeyində, onlar bizim avurtularını da kim itələr. Onlar şunda sələtli, əli alın... Bir yılına jitəmiz. İki yıl belki. Mənim ətişin keyimə iki yıl boyu dəvaladı tufraqını qatı qırxan. Onu kinyəş itəbiz biz hər yıl sayın bu işini başqarıqa. Ne üçün digəndə, qara tufraqını buş tutu, ul bizdən yaxşı kürünüş tügül. Ne üçün digəndə, onda şulayıq, bizi küzünündə tutarqa deyiş biz, balışıq ul bizdən nindidir bir qara bir məddə tügül imə, onda bizdən tiri orqanizm, onda tiriklik qoynayın. Ədiləb. Бақшашы болып, ауылға қайтырға жиынған ақырсы. Мүмкін ұлса айгел, сұңғы сұрау. Сұңғы сұрау, қысқарақ жауап берсеңіз, тағы да өтімдерек болар еді. Ағашларыны, құлақларыны неше кетіп әзірлеп қойырға? Әліге бізнің сұң... Olma ağaçlarının sortlarına qorabin, deyimi? Məsələn, əgər də indi irtə birgən olmalarını jib olgan biz ikən, demək, onlarının xəzir oşlarqa kirək bulaşaq. Mında oşlau digəndən küzünündə tutarqa kirək. Biz azotlı oşlamalarını kullanmıyıq. Biz küzdən biz borudik fosforını, kalini deyibiz indi biz. Qışını qışlau üçün bizgə nəqminə üsümlükə kali məddəsi kirək. Şunlar kürə nəqminə fosforını, kalini bulgan oşlamalar bilen oşlayıbız. Həm indi sunaraq indi qotırır aldından debetik, jirgə qıraq tışar aldından indi biz yaxşılab olarga su sibərgə tiş bulabız, əmə onsın sunaraq başqarıqa kinəş. Həm dağın bir aktual məsələ, teplitsini neçik şistartıb əzirləb qoyurga. Bu sıraqını indi edilə kilgəndən birli biləsi kilib otura. Бек дұрыс, хам актуал сұрау, әйе, не үшін дегенде, әгер де теплицаларда енді, мәселен, туфрақны біз 1-5 ел дауамында қолланабыз екен, біз әні олмаштырға кенеш етебіз. Туфрағын бір 15-20, үскі қотламын 15-20 сантиметрін болса да, әлбетті енді шулық... Ошламалар, яғни, мәселен, органик барын шірмәлер кіртіп қолдырға мүмкін емі. Хәм әлбәттә енді ең бірінші ширатта ол бейт енді біздің теплица ол біздің ябық мұхит болып тұра. Анда ауыртуларға да, құртқышларға да ол біздің қышлау үшін де бік идеал условиялар. Шунлықтан оларыны, мәселен, шулық марганцовка, шулық біздің енді бар...
Бардовская жидкость тебе олар билен не теплицаларны юарга әйбәтләп сыекшалар белән эшкәртеп аларны кышка әзерләргә киңәш итәбез. Рәхмәт бик зур Айгел, кунагыбыз Айгел Габдрахманов белән саубулашып тапшыруыбызны дәвам итәбез. Кабак турында борынгы замандардан калган бер риваят бар. Кайчандыр Грециядә бер пешекче кабактан бик күп төрле ризык пешереп кунак җыйган. Бу ризыклар тәме буенча бозау итә һәм төрледән төрле яшелчәләр тәмен хәтерләткән. Әлбәттә инде кунакларга табындагы аш-су бик ошаган. Аларның барысы да кабактан ясалганын сизмегендерди. Шулай булмыйча мөмкин дә түгел, чөнки кабак төрле килештә бик тәмле яшелчә. Үзенчәлекле тәме һәм матур декоратив сыйфатыннан тыш, ул диетик ризык буларак та игътибарга бик лаек. Бүген тәмле дә, файдалы да кабак турында сөйләшербез. Белгечләр әйтүенчә, кабак бик күп витаминнарга, микро-макро элементларга бай яшелчә. Кабакның туган ягы Төньяк Америка. Безнең эрга кадәр 5000 ел элек хин кабиләләре кабак төшеннән май ясаганнар, тышын саут буларак кулланганнар. Әлеге яшелчәнең авырлыгы 200 килограммга да җитәргә мөмкин. Галимнәр әйтүенчә, кабакның согы да, тышы да, үзе дә бик файдалы. Бигрәк тә туберкулез, атеросклероз, эч каты диабет авырулары белән чирләүче кешеләр өчен. Кабак Е, А, С, Д, Ф, П, П, Т, Б группасы витаминнарына, магний, калий, тимер, кальций, макро һәм микроэлементларына, аксым, күзәнә һәм шикәргә бай. Табиплар әйтүенчә, кабак бигер һәм йөрәк эшчәнлегенә уңай йогынты ясый. Шулай ук ул диета тотучылар өчен дә менә дигән файдалы ризык. Кабакны еш ашау тән тиресен тарттырырга, чистартырга сәләтле. Ә менә кабак тышлары 50% көнбагыш майыннан тора икән. Аны бауыр авырулары белән чирләүче кешеләргә ашарга кушалар. Ши кабак тышлары кан басымын нормада тотарга булыша. Сезнең баш тиресе тиз майлана, кауклана икән, кабак тышы бу проблеманы хәл итәчәк. Шулай ук биттәге бетчәләрдән дә коткарыр. Киптерелгән кабак тышлары иратларның да хатын-кызларның да җинес органнары системасына уңай йогынты ясый. Ә менә тышларны кыздырган очракта файдалы матдәләр кими. Кабак бит тән тиресен яхшырта, шуңа да аны косметологлар битлек ясау өчен кулланырга куша. Көзге, кышкы якта кабак сугы ише файдалы, чөнки ул гриппка каршы торырга булыша, иммунитетны күтәрә. Йокысызлыктан да дәва булыр. Халык сынамышы буенча сентябрь куры һәм җылы булган саен кыш соңрак килә икән. Ә без синоптикларның түгел фаразларын тыңлыйк. Исәнмесез, эфирдә һава торышы чарылышы. Россиянең Европа территориясының күпчелек өлешендә аномаль салкын сентябрь. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш бөгелмә, баулы азнакайда салкын һәм яңгырлы, уртача 11 градуска кадәр. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама яршаулы, Алабугада яумтышыннар көтелә 12 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗемен, Дилеевскида алмашынучан болытлы һава урыны белән яңгырлар, уртача 11 градус. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балташта аязучан болытлы һава, яңгыр явачак 11 градус. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәледә яңгыр явачак 13 градус җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук яңгырлы, уртача 12 градус җылы. Җомга көнне яум төшемнәр тукталачак дип фаразлана. Республикага ял көннәренә җылы һава керә башлаячак. Башкалабыз Казанда болытлы һава, урыны белән яңгырлар көтелә, уртача 12 градус. Җил көн батыштан. Атмосфера басымы төрекемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 73%. Җирнең магнит каратыныш. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз. Алтынчы сентябрьдә Габдулла Тукай әдәби музейында Тукай Троицкийда дигән күргәзмә ачылды. Бу уңайдан без кунакка сәнгать фәннәре докторы Рауза Солтанованы чакырдык. Рауза ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Әлегез иң мөһим сорадан башлыйк әле. 110 ел шушы вакыйга, әйме? Безнең Тукайыбыз ничек килеп чыккан ул якларга, нинди язмыш юллары илткән? Шуннан башлыйк әле. Әйе. Тукай белән бәйле Россиядә төбәкләр бик күп. Менә шуларның берсе Троицкий. Быел миңа май айында Урал татарларын
medeniyetin ilerlerine doğru geldi. Hem bahtime karşı 26 Aprilde Tuqay Tuğan Künge doğru geldim. Mine şuşu jirlikte Tuğan proyekt bu. Onda Tatarlar bile aralaşu, onların kitapxanalarında bulu, hem de birek de Tatar dünyasının, Tatar medeniyetin, ondağı Tatar medeniyetin irenu vaqtında minine bir uy geldi. Biz Tatar dünyasının, ğımmen uzibiz əli Tatarlar da bilmeybiz iken. Abdullah Tuqayıbızını da əli bilmeybiz iken. Çünkü onda muzeyda xizmetkarlar bile ulaşqanasın, arxiv materialların qorağanansın, onda muzey xizmetkarlar bile kengashlaşdık da, aytagız, biz bugünkü kündə bir rəssamlar, bedende vizual sanğat deyibiz, kuru sanğatı, rəsim sanğatı, ul yaqınıraq. Küçük kitabını okumasqa da mümkün. Fenni hizmetlerge de tizgine kirip kitermeske mümkün. Bizden mine ihtibarımızını yöneltirge tüledik. Rəssamlar aşa, onların mine kartinaları aşa Tuqayıbızğa. Tuqayıbızğa gına tuğulğum mən Tatar dünyasına. Özibizning milli problemalarga. Birinchidan biz Tatarni özibizning milliligimizni ko'rsatuv, boshqa tubaklarda özibizni ko'rsatuv bir maqsad bo'lsa, ikkinchisi bo'lsa endi uning kelajakda mana shular bilan bog'liq problemalarni shishuv. Tuqay osha bizning Tatar dunyosin mana turistlar uchun jalb etarlik uzaklar uyushtiruv. Şuna göre de biz hazırlık dindarının mine buldu 2-3 ay bazanın marşrutunu dayıştırdık. Turistik bizim şehirlerde her bir bitinde geniydi biz. Dahilarga bağışlanan marşrutlar bik yok. Şehirge kileler hem üstün-üstüngüne muzeyga baralar da bir iki obyektini qaraylar da kiteler. Terentin irenu yok. Bizim maksat mine onu terentinrek kursatu. Tuqay bilen beyli urunlar bilen beylep Troyski şehirin kursatu. Çünkü Troysk Kazan'dan, Orenburg'dan hem Qarğalı'dan başka Tatarlar yaşagan en zor tübek bulgan. Hem onda bizning tanılgan şahsler onu tikmeğine Ural Mekkesi deyip atamağanlar. Çünkü onda saudagarlar, onlar zor hayır yaşı bile şıgılengen, şmekarlar, mektepler, medreseler aşılgan. Bugün künde Rusya'da birden bir onda Resulye medresesi işlep kile. Hem onun şuşunda Troitski'ye bir Hazret jibergen. Hazret Abdurrahman Rahmankulov karşı alğan, zor rol oynağan imam hatiplar, meşitler, hem indi yurtlar əli kubisi saklanğan. Şuna göre de biz indi biz anı muzey, ol bizden Olabuğa kibik şehir, zor bulmağın şehir. Onda kub katlı yurtlar bik yok. Yana birekte uzakta hem Tatar tıkrağı, degen Tatarski kray deyip atılar alan, Tatar tıkrağları saklanan. Bizekler bilen bizelgen, ağaçtan bizelgen yurtlar saklanan. Hem indi saklanmağanların tırgızu maksatı da idi bizden. Şuna göre bizden kaybır rəssamlar turdan turu, şul obyektlarını qorağandan soñ, irengenden soñ, arxiv materiallarını tekşirgenden soñ, muzey xizmetkarları bilen, hem indi tuğan yaqını irenuşi bilgişler bilen işraşqandan soñ, her birisine biz obyektlarını mınaşılay bulup birdik. İndi mecburi rəvişte qaybırlarında turu kildi, emma olar bik seyindiler, çünki uzları işin de zor aşış boldı. Tuqayını vokzalda qarşalu. Ол нешегірек болған шол сүрешін. Біздің Ирина Антонова мына шоны реконструкциясын ясады. Хамза Шарипов. Неше, ғафу етіңіз, мына неше көлемі бойынша қарағанда бұл көргізмеде неше картина, неше реконструкция барлыққа келді біздің? Біздің 40 лап картина. Олар арасында түрлі жанрда карандаш білен язылған, бояулар білен ясалғандары да бар. Бар пастель техникасындағы да бар, түрлі техникада. Ең өзіншелігі, мына ең қызық, бәлкі ең нендейдір Tuqayning Troitskidagi eng uzun holatin ko'rsatuvchi kartinani narsa aytasiz? Uning hammasida qiziq. Hammasida qiziq. Peyzajlarda qiziq. Chunki uning tabiati bek uzun shaklda ishin Tuqay borgan. Chunki uning tabiati pansionatda, Andavit pansionat, Yavushovlarning biz dachasida bo'ldik. Qozog'iston dalasida bo'lgan, u bet shikda o'rnashgan, u dalalarning isi, ondagi shashaklar, ondagi og'ochlar, ondagi o'simlik isi, ondagi suv, shishma suvlar ishdik. Ham endi har kuni biz bizga shu atmosferani rassamlar tuyarga tegishdi.
biz özümüz aşık bulduk bu onun tabiatına, ondağı yaşayan halka, ondağı arhitekturaya aşık bulduk biz. Hem de bütün dünyanın, dünya halkın gelip ite olatırgan şundi Tatar dünyası şınlaptırıp taşılay. Hem de her bir resimde min ayrım eytesim kilmey. Çünkü onunla Hamza Şarifov pizajına yazdı. Ул безнең этнопроектлар белән эшләүче рәссам, фантазияга корылган аның гомумән композицияләре. Ә монда ул табигатын күрсәтеп, менә шул Уй елгасы. Ә Уй елгасы буерына урнашкан татар дөньясы. Һәм менә монсы тагын бер бик кызык момент, Тукай Троицкийга баргач, кемнәр белән очрашкан? Абдулла Тукай беренче чиратта İmam qarşı alğan, onun yurtunda bulğan. Şuna görə də imam biləminə indirək işaraşı bulurğa mümkün. Onu bizim əmyəşlər bilə işaraşıb, onları bağışlab, kişədə iştirğanlar, şiğirlərin uqıqanlar, zamanın David mədrəsələrdə uqıqan bulğanlar onun şiğirlərin. Mında indi yaşlar onun icatını yaxşı bilgənlər, onu vaqzalda qarşı alğanlar, həmin dəminə şuna görə vaqzaldan alıb, yaşlar bilə işaraşı, onda indi mühiddə, indi урамда булырга мөмкин һәм нинди йортлар булырга мөмкин кайберләрен әле фантазияга байытып, әмма алар фантазия, әмма алар уйдырма түгел, алар андагы йортларга карап, менә нинди байлар йортлары булган, сәүдәгәр Яушевларның йорты ниндирәк булган. Һәм Рауза ханым, менә сез шигырьләр дидегез, үзегез дә бүген бер шигырь әзерләп килгәнсез. Билгеле булганча, Тукайбыз Троицкада илһамланып, бер күркәм Şiir icat etken. Vallahi deyip atala ol, sizin üstünde kurabiz uzanı. Mine şunun bilen, şunu okup tamamlı gale sizinle aşıra şunu da. Vallahi, i vallahi, i vallahi, bəxti barlar kırda jeyli, vallahi. Ak kümeş birlen aşarlıq saf hava, jir yeşil, kışlar da sayrı, vallahi. Ak bulut, küşme kızaklarday küşüp, bir konuşluk kükünü saylı, vallahi. Azgına bir jir isu birlen ulen, jirde uyni, qayni, qayni. Vallahi. Mene, nişik matur eytilgen. Şuşu büyük söz bilen, biz tapşırıbızını olga tabu devam etir, biz sabırlaşıp qonağız bilen. Bizde qonaqta sanğat fenari doktora Rauza Sultanova idi. Tapşırıbız devam etir. İsen misiniz, hürmetli tamaşaçılarım? Biz sizden bilen bugün tağın bir temli rizi hazırlar biz Allah versa. Onun için bizge un, şeker kımı, yumurka, üretilgen atlan may, kefir kerek bulur kamarı için, hem indi ürünçik. Bu ürünçik bəlişi bulur. İn birinci yumurkanı satıp, biz onu küpürtəbiz. Yumurkanı köpürtken vakitte, her vakitte de mine şulay tız bilen işlerge gerek. O vakitte o şunday köpürüp tıra. 1-2-3 minut biz onu şulay bulgatabız. Şeker kımı istiyibiz. Kefirimizni salabız. Hem üretilgen may salabız. Anabızga kamar köpürtkişi salabız. Hem anabızını şulay birge kamar köpürtkişi bilen bulgatabız. Hazır indi ekrinlep gine anabızını istep barabız. Tabanın yan-yanların eybetləb maylıyıbız. Bir eybetləb maylarga gerek. Pergament koysağız da yarı. Hem kamırımızını biz indi tabağa salabız. Bismillahirrahmanirrahim. Hem bize ürümşikini hazırlarga gerek. Ürümşik olabız, ürümşikke indi bir yumurka ısıtıp jiberebiz, şeker kımı istibiz. Hem eybetlep bulgatı balı yeli.
кондитер қапшыға алабыз. Кондитер схемешок деп айтабыз енді біз аны. Шуның білен біз қазір ірімшіген саларбыз ала берса. Міне шолай шақмақ формасында біз аны қазір қамырыбыз істіне салып барабыз. Міне шолай, сізге көрсетейм әлі. Әкірінгіне енді біз ана қазір мешке қоябыз. Бисмиллахи рахман рахим. Сілкіт мешегіне мешке қоябыз. Студиямызға тәмлі ислер шығарып, үрімшік білен көшіп пішірген бәлішіміз әзір болды. Bismillahirrahmanirrahim. Ne indi? Ne indi? Altın su diske kirib. Mine hürmetli dostlarım, irimşik kuşup pişirgen belişibiz ezir buldu. Aşlarınız temli bulsun. Temli rizıklar aşap, isenlikte yaşarge nasip bulsun. Manzara tavşı ahırına yakınlaştı. Közge depresiyelerge birilmişe her künde kütarenke keyif bilen qarşalığız digen tilekte biz sizden bilen sabılaşabız. Günlerimiz faydalı, işlerde, izgi oylarda, jılı ışıraşılarda, matur gamellerde ötsün dostlar. İki saat doğumda sizden bilen biz Sevilla Səfarova, Ayva Sadırıf bulduk. İsen sağ buluğuz. Ağırmağız. Şimdi ağırma, Ayva. Ne deriz?